Ниһаят суғанға келіп жейді. Сәлем, бүгінгі шығарылышта ең ұста шек-шек пішіруші, ең бой Россия тиктокерлары һәм сексуаль соған әхәзір тылырақ. Түмәндә ең ұста шек-шек пішірушілер арасында бәйге иғлан еттілер. Әлгі бәйгенің исімі нешік деп ойлайсыз? Бәйгенің исімі шек-шек. Қысқасы, мұнда нешік қатнашырға бола, 19 октября қадар менемді қоядыр шығашақ адресқа өзігіз пішірген шек-шекні фотоға түшіріп жібересіз. Конкурста һәм үзішченлер, һәм профессионал кондитерлар қатнаша ола. Жеңушілеріні бик қызықлы ұсул білен белгілейшеклер ол ВКонтакте түркімінде 19 октябрдан 22 октября қадар тауыш беру ярдәмінде белгілейшеклер. Һәм 23 октябрь күнні жеңушілеріні иғлан етешеклер. Мен аңлаймын, инде біз коронавирус пандемиясына бәйлі рәвештә тулайым онлайн форматқа көшіп еттік, һәм іште һәм оқуда, әмма шек-шек. Шек-шек ул изге әйбер, ничек шек-шекні онлайн рәвештә бәяләп була. Айрыша 2020 елда футборын шул кадар олға кеткен заманда сенің шек-шектен әллән инди әйберләр ясап бетереп була, һәм ул искиткеч матур һәм шәп күренергә мөмкин, шундыктан ул ошап булмастай әйбер булып чыгарга мөмкин. Шуңа күрә ярар, мин ризалык бирәм, бу елы уздырып торыгыз, әмма алга таба шек-шекне онлайн бәяләп булмый. Татарстанның Бөгелмә районында 2 малай ут белән уйный һәм шуннан соң 420 түк печән янып бетә. Бу хәл 12 октябрьдә була. Хукук саклаучылар ачыклаганча 9 һәм 12 яшьлек малай фермада ут белән саксыз рәвештә эш итү нәтиҗәсендә 420 түк янып бетә һәм бу гомуми алганда 720 мең сумлык зыян китерә фермага. Мин балалар тәрбияләү өлкәсендә, психология өлкәсендә белгеч түгел, минем бөтенләй тәҗрибәм юк һәм мин күз алдыма китерә алмыйм, ничек балаларны тәрбияләргә алар ут белән утның никадәр куркыныч әйбер икәнен аңласыннар өчен. Мин белмим. Бәлки мондый утка тартылу азарт ниндидер ярамаган әйбергә тартылу гаиләдә артык кысып, ирексезләп үстергәннән дә килә торгандыр, чөнки минем кайбер таныш-белешләрем арасында кайда аларның кичкенәдән ирексезләп, кич белән урамга дуслары белән йөрергә чыгармыйча, башкалар белән аралашуны тыеп үстергән гаиләләрдә балалар мәктәпне бетереп укырга киткәннән соң күпмедер вакытка, барысы да дип әйтмим инде, күпмеседер во все тяжкие китеп алалар иде, чөнки аларга бөтен әйберне тыйдылар, хәзер аларда ирек барлыкка килде һәм алар аңсыз рәвештә бөтен әйберне татып карарга телиләр. Бәлки ут белән уйнау да шуннан киләдер. Білмейм, ничек қысқасы балаларығызға аңлатығыз аның нинди қорқыныш әйбер екенін мисаллар белән. Чөнки 420 түк ул котышкыч зур сан. Кем өчендер аеруча, бәлки шәһәр кешесе өчен бу саннар бер нәрсә дә аңлатмаска мөмкин, әмма авылда туып үскән кеше буларак мин уйлыйм, хәзер 420 түк ул фермадагы барлык малларны туендырга, ел буе туендырга җитәрлек азык-төлек булырга мөмкин һәм бу котышкыч моңсу әйбер. Бердәм Россияның Вологда өлкәсе депутаты Марина Денисова депутатларга утырышлар барышында тавыш бирү өчен альтернатив контактсыз ысул тәкъдим итә. Нинди ысул? Күп сөйләгәнче видеоны карап үтик. Новый, альтернативный, бесконтактный и инновационный способ голосования для наших депутатов. Итак, за, воздержался, против, вот. Ну, менә коронавирус пандемиясы белән дөнья очрашканга инде күпме вакыт узды, тиздән 1 ел була, юбилей дип әйтик инде. Әмма без әлеге инфекцияның закончалыкларын һаман ахыргача аңлап җитешмибез. Ул төрле кешегә төрлечә тәэсир итә һәм белеп булмый кемнең ничек авырачагын. Мисал өчен, кемдер хәлсезлек белән, температура белән ята, кемдер истәм сизми башлый, кемнеңдер үпкәләренә зыян килә. Менә кемнеңдер психикасына зыян килә һәм ул үзен менә шулай сәер тота башлый. Суган. Facebook суган рекламасында сексуаль подтекст күрә. Канададан бер ират Facebookта үзе үстергән суганга реклама ясый. Әмма Facebook алгоритмнары шок кына ялгышалар. Һәм әлеге рекламада сексуаль сурәт күрәләр һәм аны блокка җибәрәләр. Әмма соңыннан бу хәл өчен Facebook хезмәткәрләре гафу үтенәләр һәм рекламаны кире кайтаралар. Мин Facebook алгоритмнарын
оңлыйм кебек. Чөнки сезнең яңа пешкән бәрәңгене кыздырган суганга манчып ашап караганыгыз бармы? Forbes Россиядагы иң бай тиктокерлар исемлеген урнаштырган. Алар арасында Алексей Савко, Рахим Ибрахимов, Дина Саева һәм башкалар бар. Бу исем фамилиялар сезгә нәрсәдә булса аңлата микән? Белмим. Кыскасы, белгечләр әлеге тиктокерларның ничек ни рәвешле акча эшләүләрен тикшергәннән соң шундый нәтиҗәгә килгәннәр. Алар уртача якынча айына 300 меңнән 500 меңгә кадәр акча эшлиләр тиктокта гына. Әмма бу шик түгел, араларында 800 меңгә кадәр акча эшләүчеләр дә бар. Мин аңлыйм, һәрбер хезмәтнең үзенең катлаулы яклары бар, һәрберсенең үз авырлыгы бар һәм 15 секундлык видео дип кенә әйтсәк тә, аның да бардыр инде үзенең мәшәкатьләре. Әмма әгәр болай дәвам итсә, киләчәктә Россиядә гына түгел, гомумән дөнья күләмендә яшәеш өчен, кешелек өчен әһәмиятле профессияларга хезмәт хакын бик нык арттырырга туры килмәгәй, чөнки анда барырга теләүче кешеләр кимергә мөмкин, нигә тилмереп эшләп ятырга, бил бөгеп, әгәр дә син 15 секундлык видеода төшеп, айына 300 мең акча эшли алсаң. Кыскасы, яки акчаны арттырырга туры киләчәк хезмәт хакын, яки Ходай ничек курса шулай була инде. Һәм киләчәктә бөтен дөньяны интеллекты псинеке кадәр булган кешеләр басып алмагай. Псиләр жүләр түгел. Мин моны псиләрне рәнҗетергә теләп әйтмим. Псиләр. Бер блогер Россия урамнарында яшьләргә Казахстанның баш каласы нинди дигән сорау белән мөрәҗәгать итә. Һәм иң популяр җавап нинди дип уйлыйсыз? Иң популяр җавап Казан. Менә шулай башлана инде ул. Башта Татарстан, аннары Казахстан, аннары Россия, аннары Казан, дөнья баш каласы. Зато безнең TikTok бар. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз.